Дилбегә кем кулында? Так, подожди. Баш. Баш, голова, өйдә, өйдә. Мин, мин. Син. А? Хуҗа кем? Мин. Молодец! Шулай дип әйтергә кирәк. Бөтен җирдә шулай дип әйтергә кирәк. Һәм э, Инзилә дә бик акыллы. Сине шулай дип ышандыра алгач. Син аңа сразу өйләнгәч. Эй, кайчан соң? Әйе, әйе. Child. Baby. Уа-уа. Кашан, кашан, кашан. Юк, планлаштырасың, аны мин гомумән андый сорауны үзем бик яратмыйм, чөнки э, мин уйлыйм, барыбер Аллаһ Тәгалә бирә. Ну, әйе. Йә тырышырга кирәк. Юк, тырышам. Башкасы сөйләмә, нәрсә булырга мөмкин? Ужас. Эш башта, аннан соң әйтәм. Нәрсә булырга мөмкин анда? Давай. Ужас, ужас даже. Юк, юк. Уже не хочется. Юк, ат сидеге юк. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, болар барысы да Кукмара савыт-сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 8 800 333 93 45.